шигырьне Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артисты, Муса Җәлил исемендәге республика премиясе лауреаты Фәннур Мөхәммәтҗанов укыр. Рәхим итегез. Кызык гыйшык. Тирлә, эссе көндә коенырга теләп, бер кеше салкын су алды бер чиләк. Өс-башын салган, вәләкин шикләнә. Су салырга тәнгә, чөнки чиркәнә. Бер куя җиргә чиләкне, бер тота. Нишләсен мискин, суык су куркыта. Күп азаптан соң гайрәткә килеп, суны җилкә аркылы читкә сибеп куйды да, син нечкәләп бер баксана. Әле дә тәнгә тимәде дип шатлана. Мин моны яздым, бу гыйшкым миследер. Чөнки гыйшкым нәкъ минем шул төследер. Мин сөям, хәтта ки гакылымнан шашам, сөйгәнемнән шүрәле төсле качам. Юлда күрсәм, күз йомам, күрмим, имеш. Ут йотып янсам да, сер бирмим, имеш. Бер шигырь язсам да, ялган кул куям, мин сөйгәнне белмәсен дип куркудан. Тугры килсәм, сүз сөйлим салкын гына. Булса да күкрәк тулы ялкын гына бер хәбәр бар. Ул хәзер киткән бугай. Шәһремә күптән барып җиткән бугай. Кайда ул миннән җибәрмәк хат-сәлам, Белми китте, күп шөкер дип шатланам. Белми дим дә, бәлки белгәндер әле. Әллә инде белгәнен белдермәде. Аңламыйм. Төшмим дә аңлау каздына, Шигъреми җәйдем аяк астына. Өенә җиткәнче басып кайтса аңар, Шагыйре зур илтифатыннан санар. Сезнең каршыгызда Фәннур Мөхәммәтҗанов булды. Алдагы чыгыш ясаучы.